Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова бүгінгі шығарылышта. Фермерларға яңа сату юнәлеше. Арча районында фермерлар һәм авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре өчен маркетплейслар аша үз продукцияләрен сату буенча семинар укулар узды. Яшел Үзәндә Татарстан елга пассажир флотын торгызу буенча масштаблы программа турында фикер алыштылар. 27-нче Алтын каләм Золотое перо фестивале тәмамланды. Яшь журналистлар 7 көн дәвамында журналистика серләренә төшенде. Новокузнецк шәһәре администрациясендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Кемерово өлкәсе Кузбасс губернаторы Сергей Цивилев белән очрашты. Очрашу барышында Рөстәм Миңнеханов Сергей Цивилевка икенче халыкара шахтерлар сабантуен оештырганы һәм Кузбассның татар иҗтимагый оешмалары эшчәнлегенә ярдәм күрсәткәне өчен рәхмәт белдерде. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, республика инде бүген үк нефть химиясе һәм машина төзелеше предприятиеләре, халык кулланышы товарлары һәм көнкүреш химиясе продукциясын китерүне артырырга әзер. Очрашу ахырында 2022-2024 елларга сәүдә-икътисади, фәнни-техник, социаль, мәдәни һәм башка өлкәләрдә хезмәттәшлек итү турында Кемерово өлкәсе администрациясе һәм Татарстан Республикасы хөкүмәте арасында килешүне гамәлгә ашыру буенча чаралар планының яңа редакциясе имзаланды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Саха Якутия Республикасына эш сәфәре барышында Ысаах милли якут бәйрәмендә булды. Чара быел Якутия астыр телүнең 100 еллыгына багышлап үткәрелде. Рөстәм Миңнеханов халыкларның гореф-гадәтләрен һәм мәдәниятын саклап калуның мөһимлеген билгеләп үтте. Монда татар халкы гөрләп яшәп ята. Безнең килүнең дә файдасы булыр. Менә урын бирделәр, менә хәзер сквер ясарбыз. Әлбәттә, безгә дус булырга кирәк. Без төрки халыклары һәм безнең борын-борыннан без туганнар. Шуңа күрә туган Саха Якутия халкына бездән зур сәлам. 100 еллык юбилейларга татлыйбыз. Эшләрегез уң булсын. Исәнлегез яхшы булсын, безнең белән тыгыз элемтәдә булырга насыйп булсын сезгә. Саха Якутия Республикасы башлыгы Айсен Николаев үз чиратында Рөстәм Миңнехановка Якутиядә Татарстан көннәрен оештырган өчен рәхмәт белдерде. Еще раз хочу вам сказать спасибо, рәхмәт. Халык бәйрәмнәре халыклар бердәмлегенә дә зур йогынты ясый. Шундыйларның берсе Ысаак җәйге кояш торышы көненә туры килә торган халык бәйрәме. Илебезнең халкын берләштерәм дисәк, аны нәрсә тирәсендә берләштерәсең? Менә милләтләргә тигез шартлар тудырырга омтылу, мөмкинлекләр барлыкка китерү. Бу очракта барыбер Якутия буенча сөйләшкәндә без менә ихлас тырышлыкны күрәбез. Татар милләт эчендә, башка милләт эчендә шартлар тудыруны без дә шундый кешеләр. Без дә ихлас тырышабыз. Шуңа күрә алар белән сөйләшү безгә җиңел. Башта аны районнарда, аннан соң республика күләмендә үткәрәләр. Бәйрәмдә 200 меңгә якын кеше җыела. Халык зур көмеш бизәкле милли киемнәрдән. Ысаак татар халкының милли бәйрәме Сабан туе белән тиңдәш. Бик каты ачык халык, бик каты менә кунакчыл. Исебез киттеме? Без килгәнгә инде бәгән эш инде булды. Бик матур халык, бик акыллы, бик ачык инде. Безгә бик шады. Бик шады. Шушы 4 көн эчендә Татарстан делегациясе һәм Якутия халкы туганлык җипләрен сәнгать аша да ныгытты. Спектакльләр бик саклы, абруйлы, тирән мәгънәле. Шуңа күрә бу спектакльләр белән без беләбез инде. Biz барган сайын тамашачының үзебезнең тамашачыны табачакбыз, чөнки аларның фикерләре белән безнең фикер тәңгәл киләчәк. Якутскида булу ничектер бу Сабан туена йөргән шикелле якын, беренче тел якын. Чөнки төрки кабилә, бер кавым, шул барыбыз таралган халык. Шушындый якутлар белән уртак тел табу җиңел. Бик җиңел. Но безгә бик ошый. Безнең монда коллегаларыбыз шундый шәп итеп каршы алдылар, шундый рәхәт безгә монда. Китәсе дә килми хәтта. Бу килүбез соңгы килү дип уйламыйбыз, шуңа күрә инде Хыдайдан тагын менә мондый матур сәяхәтләр булыр дип ышанып калабыз, сорыйбыз.
Сагынып алган татар спектаклен тамашачы да югары бәяли. Татар телен яратам, мин бәләкәчәктән татарча сөйләшеп татар школында укыдым. Татар дусларым монда күп, көтеп алдык бу театрны, Сабантуй елда монда үткәрәләр. Региональ товар әйләнешен үстерү юлларын Татарстан Якутия эшлекле форумында җайга салдылар. Форум барышында берничә эре компания хезмәттәшлек турында килешү төзеде. Татарстан президенты фикеренчә, мөмкинлек кеше бизнес өчен дә ачык. Моннан тыш Якутиядә 4 көн эчендә Саха Республикасында нәшер итү эше, медиа һәм татарларга ярдәм итү өлкәсендә килешүләр төзелде. Әмма төп нәтиҗә һичшиксез ике төбәкне якынайту, алар телне генә түгел, милли үзенчәлекне саклап калу һәм тугандаш халыклар белән бердәмлектә булу омтылышы. Алия Галиуллина, Эльвира Файзуллина, Рина Сахибгараев, Татарстан яңалыклары өчен Саха Республикасыннан. Яңа пассажир суднолары һәм меңләгән эш урыннары. Яшел Үзәндә Татарстан елга пассажир флотын торгызу буенча масштаблы программа турында фикер алыштылар. Идел буйлап нинди яңа туристик юнәлешләр күздә тотыла, булар хакында киләсе сюжетта. Горький исемендәге Яшел Үзән заводында бу суднаны якынча 1 ел төзиләр. Техник яктан ул беренче сынауларга әзер диярлек. Яңа пассажир теплоходы 120 кешегә исәпләнгән. Кайбер чит ил детальләрен үзебезнең илнекеләргә алыштырырга кирәк. Теплоходны Ханты-Мансия округына җибәрәләр. Кайберләре Иделдә йөриячәк. Санкт-Петербургта узган икътисади форумда 5 төбәк арасында килешү төзелде. Туризм буенча федераль агентлык җитәкчелеге катнашында Биек Идел юлы маршрутлары билгеләнде. Проектны гамәлгә ашыру өчен Идел буе федераль округында елга флотын торгызырга кирәк. Бу хакта дәүләт программаларын гамәлгә ашыру мәсьәләсе буенча эшче төркем утырышында сөйләделәр. Корабларның торышы начар түгел, су буйлап әле дә Совет чорына җитештерелгән Москва һәм Метеор теплоходлары йөри. 2005 елга кадәр Казаннан Самара, Тольятти, Ульяновский, Новочебоксар, Түбән Новгород, Чебоксар, Сарапул шәһәрләренә, Башкортстанга елга маршрутлары бар иде. Хәзер әлеге күршеләребез белән элемтәләрне яңартабыз. Елга флотын торгызуны тизләтүгә федераль үзәктән ярдәм күрсәтелә. Дәүләт думасы депутатлары теләктәшлек итә. Это предмет разговора нашего в Москве. Мы продолжим об этом разговор. Мәскәүдә бу хакта сөйләшүне дәвам итәбез. Тиздән Россия Федерациясе хөкүмәтендә бу уңайдан киңәшмә була. Анда дәүләт думасы депутатлары да чакырылды. Әлеге мәсьәләләрне күтәреп чыгабыз. Флотны һәм туристик инфраструктураны торгызу буенча план тәкъдим ителде. Беренче пункт – бердәм махсуслаштырылган оешма булдыру. Ул 2024 елга планлаштырылган. Азилә Батырханова, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Туристлар агымы киңәя. Казаннан Анталияга рейслар саны артты. Расписаниедә атнага тагын 3 өстәмә очыш барлыкка килә. Сүз чартер программасы турында бара. Арча районында фермерлар һәм авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре өчен маркетплейслар аша үз продукцияләрен сату буенча семинар укулар узды. Арча мәдәният йортына Әтнә, Теләче, Арча, Саба һәм Кукмара районнары фермерлары җыелды. Барысы да офлайн эшләргә күнеккән эшмәкәрләр. Аларга виртуаль базарга чыгарган мондый семинарларда ярдәм итәләр. Электрон сәүдә үзәге белгечләре продукцияны онлайн сата башларга бушлай ярдәм итә. На сегодняшний день я возглавляю фирму. Бүгенге көндә мин фермер хуҗалыгын җитәклим. 120 баш савым сыеры, 600 гектар җир бар. Бертөпле һәм азык культураларын үстерәбез. Мондый укулар бик тә кирәк. Әлеге семинар онлайн мәйданчыгына чыгарга әзерләнергә булыша. Маркетплейслардан файдаланганда авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре өчен өстенлекләр күренеп тора. Эшмәкәрләр бәяне үзләре билгели, сатып алучыларның кулачын киңәйтә ала. Специфика маркетплейсов дает доступ к 70 миллионам покупателей. Маркетинг 70 миллион сатып алучы белән элемтә урнаштырырга булыша. Маркетплейслар киштәләрдәге продуктларны тәкъдим итә. Бер генә эшмәкәр дә үзе генә бу кадәр клиентны эзләп таба алмый. Сатып алучыларга продуктлар төрлелеген күрсәтү зарур. Проблема на сегодня является... Хәзер продукцияны сату проблема булып тора. Нәкъ менә шуңа күрә без үз продукциябызны электрон мәйданчыкларда, төрле маркетплейсларда сату буенча семинар ясадык. Хәзер интернет сәүдә икътисадның иң тиз үсә торган тармагы. Шуның 60%-ын маркетинг тәэмин итә. Аларның иң перспективлы категориясе ашамлыклар. Узган ел онлайн продуктларга 302 миллионга заказ бирелгән. Узган ел онлайн мәйданчыкларга 3000 ярымнан артык эшмәкәр чыккан. Азилә Батырханова, Айгөл Хидиятова, Ленар Гыйззатуллин, Татарстан яңалыклары, Арча районы.
Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Зур масштабта уздырылган Алтын каләм Золотое перо фестивале тәмамланды. Тулырак хәбәрчебез Дине Нәҗметдинова дәвам итә. Алтын каләм фестивале быел 27-нче тапкыр уздырыла. 7 көн дәврендә булачак журналистлар үзләрен төрле юнәлешләрдә сынап карадылар. Алтын каләм балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр фестивале кысаларында 7 юнәлеш булдырылган. Алар арасында татар матбугаты, рус матбугаты, телевидение, фотожурналистика, дизайн һәм верстка, радиожурналистика һәм СММ. Минем сезгә уңышлар телисем килә. Сез әфәриннәр, теге елны да мин килгән идем Алтын каләмгә. 2 ел электә, 3 ел электә ел саен киләбез. Сезнең белән аралашабыз һәм аралашабыз жюри әгъзалары белән. Менә экспертлар, остазларыгыз безгә әйтте, менә быел аеруча авыр иде безнең остазларыбызга, экспертларга, чөнки чынлап сез һәрберегез йолдызлар. Менә сүнмәс йолдызлар булып торыгыз. Без сезгә ышанабыз һәм һәр вакыт сезгә ярдәм итәргә әзербез. Котлыйбыз сезне һәм зур сәлам сезгә җиткерәм безнең президентыбыздан Рөстәм абый Минихановтан. Бу елны фестивальдә 150 укучы катнашты. Алтын каләм дәврендә алар журналистика өлкәсендә зур казанышларга ирешкән профессионаллар белән аралашу мөмкинлегенә ия булдылар. Алтын каләм фестивалендә мин менә быел беренче тапкыр катнашам. Һәм Алтын каләм дөрестәндә шул мәхәббәт, миндә шулай күп тәҗрибә топладым. Шундый оста спикерлар белән аралаштым. Һәм дөрестәндә яңа күп мәгълүмат топлап кайтам. Иҗат итәргә һәм тагын да яңа үзләргә ирешергә. Биредә яшь журналистлар 7 көн дәвамында журналистика серләренә төшенде. Кайбер катнашучылар өчен журналистика дөньясы бөтенләй икенче яктан ачылды. Айна Сөләйманова берничә ел рәттән катнашучы ролендә булса, быел СММ юнәлешендә куратор вазифасын башкарды. Мин Алтын каләм фестивале белән инде 2017 елдан таныш һәм әлбәттә менә беренче елны килгәндә катнашучы буларак, ул миңа инде яңа серле дөнья кебек күренә иде. Хәзер куратор буларак килгәч, мин инде монда бар менә фишкаларны, эшләү методларын беләм. Шуңа күрә миңа куратор булырга авыр булмады, чөнки инде күптән бу Казанда кайнаган кеше. Шуңа күрә минем ничектер һәр фестиваль ул инде аерым бер эз калдыра күңелдә. Шуңа күрә читер авыр булды дип әйтә алмыйм. Әмма шул ук вакытта мин әйтә алам, безнең яшьләр бик төрле һәм журналистикада ел саен үзгәрә бара. Яшьләр саенда ел саен үзгәрә бара. Шуңа күрә быел менә миңа карата минем юнәлештә, СММ юнәлештә һәр балага индивидуаль бер подход табырга мөһим иде. Чөнки һәр баланың үз үсеше, үз камилләшү дәрәҗәсе. Шуңа күрә менә аларның дәрәҗәсен анализлап, аларга чыннан да аларның дәрәҗәсенә туры килгән белемнәр бирү иң мөһиме булды. Традицион рәвештә фестивальнең төп бүләге Гран-при. Казан федераль университетына бюджет нигезендә журналистика бүлегенә укырга керү мөмкинлеге. Быел татар һәм рус басма матбугаты юнәлешендәге катнашучыларга бик зур бәхет елмайды. София Волоснова һәм Гөлназ Әхмәдиева Гран-при яуладылар. Әлеге фестивальгә 3нче мәртәбә киләм. Һәм инде беренче тапкыр килгәндә мин журналистиканың әле серләрен үтәләй диярлек белми идем. Һәм инде журналистикада беренче адымнарны гына ясыйм. Әлеге бәйге миңа үземне әлеге өлкәдә сынап карарга, төрле жанрларда язып карарга һәм гомумән язып кына түгел, журналистика серләрен генә түгел, үземнең әйтергә мөмкин инде коллегаларымны табарга, яңа дусларымны табарга ярдәм итте. Фестивальдә тырышып эшләүчеләргә, үзләрен чын журналист булып күрсәтүчеләргә жюри әгъзалары дипломнар һәм бүләкләр тапшырды. Дина Нәҗметдинова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Кабан күле ярында татар әдәбияты турында сөйләшүләр дәвам итә. Татар әдәбиятында чын хатын-кыз образы бармы? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны Искәндәр Гыймалтдинов эзләде. Татар дөньясында, татар гаиләсендә әнинең хатын-кызның роле бик зур. Татар әдәбиятында аның урыны кайда? Моның турында ачык әдәби әңгәмәдә сөйләштеләр.
Әдәбияттагы хатын-кыз образы турында һәр заманда да озаклап сөйләшергә булыр иде. Әмма бер мөһим сорау барыбер игътибар уңыннан читтә кала. Татар әдипләре тормыштагы чын хатын-кызны сурәтли алганмы? Лондыша Бударова әлеге сорауга болай дип җавап бирде. Романтик рухлы пассионарийлар килә. Менә ул Гаяз Исхакыйның Мөгаллимә пьесасында шушы дилемма бик әйбәт аңлатыла. Анда Гаяз Исхакый шушы менә син милләткә хезмәт итәргә тиешме, әллә син гаиләдә бала үстереп гади обыватель дәрәҗәсендә яшәргә тиешме хатын-кыз? Ул менә шушы дилемманы җәмәгатьчелек алдына куя һәм үз вакытында Мөгаллимә пьесасы бик зур бәхәсләр уята. Милләт анасының образы әдәби әсәрләрдә тарих белән бәйле. Укучы бар хатын-кызның тормышы белән таныша. Беренчедән, алар мәгърифәтле хатын-кыз. Бу сүзләр әңгәмә барышында берничә тапкыр ассызыкланды. Әлеге тема һәм сүзләр тамашачыны кызыксындырды. Әдәби кичәдә хәтта урындык та җитми башлады. Ул безнең өчен бик әһәмиятле әйбер. Барыбер дә йорт җирне тотып торучы хатын татар халкында ул хатын-кыз. Бу очракта инде йорт җирне генә түгел, гомумән бөтен милләтне дә кайгыртып тотып торучы һәм милләтнең кыйммәтләрен тапшырып баручы затлар буларак хатын-кызлар безнең өчен бик мөһим. Бу милләт аналары дигән күренешне дип әйтик инде, янәдән сәхнә әсәрләрендә яктырткан вакытта нәрсәләргә нигезләнеп була. Монда инде барыбер дә тезислар булачак, монда инде аның татарча әйткәндә выжимкасы булачак, менә шул яктан зур кызыксыну белән килде. Әлеге әңгәмә беренчесе түгел, һәм соңгы да булмас кебек. Шунда урыны бик символик, безнең тарихи хәтеребез өчен кадерле булган урын, һәм инде без монда шуннан да китап, татар китабы һәм татар әдәбияты дөньясына караган төрле бәхәсле була алган темаларны күтәрергә тырышабыз. Беренче очрашуда без сөйләштек татар әдәбиятында мөхаҗирлек әдәбияты феномены турында, һәм менә бүгенге очрашу безнең татар әдәбиятында хатын-кызлар, милләт аналары образына багышланган, шулай менә феминизм темасы белән дә кисешә торган тема. Ачык һавадагы әңгәмә барышында тамашачы үзенә ошаган китапны алып, алга таба аны киләсе очрашуда яки татар китабы йортына кайтара ала. Искәндәр Гыймалдинов, Ленар Гыйззәтуллин, Татарстан яулыклары. Кабан күле яр буенда чечетка биюе нигезләренә багышланган мастер-класс узды. Әлеге чара Казан мэриясе оештырган быелгы хәрәкәттә бәрәкәт проектының икенче дәресе. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Чечетка биюе ничек һәм нинди аяк кием киеп биергә. Буларның барсында Галиәскәр Камалов театр артистлары өйрәтәчәк. Чечетканы икенче төрле степ дип атыйлар. Инглизчәдән тәрҗемә иткәндә степ сүзе адым дигәнне аңлата. Әлеге бию жанрына Билл Робинсон, Сэмми Дэвис, обылы энеле Николаслар нигез салган. 25 майда Билл Робинсонның туган көнендә чечетка көне билгеләнеп үтә. Бу әлбәттә авыр бию, аны озак өйрәнергә кирәк. Ул бер көндә генә эшләнә торган әйбер түгел. Шулай да бүгенге дәрестә без bir сәгать içinde bir комбинация öğrenirge tırışırız diye ulayım. Anı ömür boyu öğrenip bulam. Ben bizim institutta, Moskov'da 85 yıllarda görüp, 85-86 yıllarda görüp, şundan beri gül öğrenim. Чечетка тире динамикалы булуы белән аерылып тора. Әлеге биюнең төп үзенчәлеге каты слектә ритмлы хәрәкәтләр ясап биюдә. Гадәттә аны металл пластиналар белән эшләнгән махсус аяк киеме киеп бийләр. Белгәнебезчә, чечетка биюе ул комбинациялардан тора. Менә нинди комбинация күрсәтә аласыз сез хәзер безгә? Мәсәлән, без хәзер сезгә күрсәтә алабыз. Безнең бию пери спектаклендә икенче акның ахырында без барлык артистлар белән биебез. Чечетка татарлаштырылган, әлбәттә, һәм менә шул спектакльдән без кичкенә генә үзүген алып, бүген шуны өйрәнәчәкбез һәм хәзер сезгә шу бер кисәген күрсәтә алабыз. Әйдәгез. Белгәнебезчә, инде чечетка комбинация, мәсәлән, минем хәзер нинди булса комбинация өйрәнәсе килә, ул бик авырдыр инде. Әйдәгез, бер движениены ясап карыйк минем белән бергә. Ә мин өйрәнәм, сез миңа күрсәтәсез? Менә күрсәтәм. Беренче нәрсә өйрәнергә тиешбез, ритмны тою булырга тиеш. Ритм тоярга тиеш. Мәсәлән, иң гади ул безнең менә башлана. Сән уң аяк, сул аяк, үкшә, хоп,
Tamam, ukşa. Hop. Hem onu tizletesin. Başta akırın işleysin. Aha, narı tuyarsın iken buldur alam. Tizlikni arttırasın. Nima gideriz gittik? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hazır ikisi birga hop. Hop bilme. Ondan 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2. To'xtadik. Hozir shuq suvini o'kshalar bilan. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Evet. Hozir shulay tutashtiramiz. Birga boshda oyoq ushlari, o'ksha. Anlaşıldımı? Edekleri. Evet. 1, 2, 3, 4. Şuralar Qozon mэриясы tarafından parklar hem skverlar direksiyası bilen birlikte sentyabrga kadar uzdurulacak. Dina Necmetdinova, Ildar Valиудинов, Татарстан yanılıkları. Жай ойлары бірге оқыған сыныпташылар, түркімдәшлер ұшырашуы біле істеліклі. Көптен түгіл Qozon Сүлеш архитектура университетінде 1972 жылға шығарылыш студентлары ұшырашты. Ерті ғасырдан соң ұшырашқан түркімдәшлерінің бәхетлі мезгілләрін Ойзелә Батырханова көріп қайтты. Әлі кеше генә студент булып йөргән егет-кызлар бүген республикабыз үсеше өчен зур төзелешләрдә катнашып, дәрәҗәле исемнәр алган шәхесләр. Кулларына аттестат тотып, якты киләчәккә өмет белән карап, алар Татарстанның төрле районнарыннан, Россиянең төрле төбәкләреннән Казанга төзелеш институтына килә. Сәнәгать гражданлык төзелеше белгечлеген сайлап, бер дә ялгышмый. 1972 елда институтны яхшы билгеләргә тәмамлаганнан соң Россиянең төрле төбәкләренә эшкә китә. Аерылганда һәр 5 ел сайын очрашып торырга сүз бирә төркемдәшләр. 50 ел гомер мизгел эчендә узып та киткән. Yıllar bitmedi, en güzel yıllar. Birinci tepkir yaşlısınırlar, dünyaya çıkarlar. Müstakil yaşayı başladılar Qozonda. Hem okul bitirgeç birinci tepkir ulular turmuşuna kirib ketdiler tuzilishda. Hazır uchrashqach birinchidan deb aytayım, ozgina mungsu o'zgarganlar, qaybirlarini tanib da bo'lmay. Biz endi tirishamiz 5 yil sayin uchrashishga, ammo har vaqtda bit barsida kela olmaydi. Bizda 34 kishi bitirgan, hozir mana bu yil kitila 55-60 kishi. Deb qiziq bekligi doklandira turgan uchrashuvni biz kitib olamiz. Хәл-әхвал белешеп, гаилә, балалар һәм оныклар турында сорашканнан соң, укыган елларда калган кызыклы хәлләрне искә төшерү башлана. Была такая история, когда наш институт, наш поток встречался в 1997 году, это нам было 25 лет встречи. 1997 елда без төркемдәшләр белән 25 еллыкта очраштык. Студент чакта яшәгән тулай туракта күрешергә дип сүз куештык. Бер заман ни күрәбез, безнең янга өлкән абый-апалар килде. Эй, кочаклашалар, сөйләшәләр булар, сөйләр сүзләре бетми. Ә сез кемнәр дип сорау бирдек. Алар безгә җавап итеп, без моннан 50 ел элек уку йортын тәмамладык диләр. Безгә ул вакытта бу шундый ерак кебек тоелды. Эх, тә итмәде, бу көн килеп тә җитте. Төркемдәшләреңне исән сау килеш, шат йөзләрен күрү шул кадәр рәхәт. Сәнәгать гражданлык төзелеше белгечлеген алган студентларның күбесе КАМАЗ төзелешендә актив катнаша. Галина Сергеева да шундыйларның берсе. Төзелеш институтында ул үзенең булачак ире белән таныша, матур гаилә кора. Бу уку йортын сайлавыма, төзүче булганыма бер дә үкенмим ди. Ә менә Александр Полканов 1963 елда төзелеш институтына Коми Республикасы Ухта шәһәреннән килә. Ул вакытта дөрес юл сайлап Qozon төзелеш институтына укырга керүем белән мин шиксез бәхетле. Мин төзелеш буенча Россиянең кайсы шәһәрләрендә генә эшләмәдем. Qozonda алган белем миңа һәр вакыт ярдәм итте.
Казан дәүләт архитектура төзелеш университетының укыту һәм тәрбия эшләре буенча проректоры Ильфак Вилданов ярты гасырдан соң очрашкан студентларга университет аудиторияларына экскурсия ясады. Бу очрашуда мәңгелек дуслык билгесе итеп, һәркемгә футболка тапшырылды. Еллар агышы каягына илтмәсен, студент чакта бирелгән дуслык вәгъдәсе һәр вакыт аларның йөрәк түрендә. Азилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.